Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Әлсә Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Аның гармоннарында Татарстанның һәм Башкортстанның атаклы музыкантлары уйный. Музыка күлиятләрендә, үзешчән сәнгать коллективларында ул ясаган гармоннар моңлана. Чырмаларда яткан күпме тальян гармон яңартылып сафка басты икән. Татарстанда һәм Башкортстанда гармонны башыннан ахырына кадәр үз куллары белән ясаучы бердән-бер оста Айрат Харисов. Иҗат юлының 35 еллыгына багышланган матур кичәдә безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та булып кайтты. Яшәүләре яшәүмени соң ул, кулларыңда тибрәлмәсә гармон, күңелеңдә дөнья биемәсә, йолдыз булып калыкмаса бер моң. Гармон моңы, ул гасырлар буе татар халкының рухи бердәмлеген ныгыткан, иң авыр шакларда да күңелен күтәргән, шатландырган, юаткан. Борынгы заманнардан ук татар халкы моңлылыгы белән аерылып торган. Бүген дә милли бәйрәмнәребез булган Сабан туйларында, туй мәҗлесләрендә, каз өмәләрендә гармон тавышы яңгырый. Халык телендә гармонда уйнаучы егетләр, гармонны ясаучы осталар хакында матур сүзләр йөри. Әйе, гармон ясаучы ул үзе зур бер һөнәр. Нәкъ 80 июнь айында инде 1989 елның институт биткәндә мин беренче тальян гармон ясап диплом эшен якладым. Менә шуны әйтеп инде мин шундый чара оештырырга булдым инде. Күбрәк инде гармончылар җыеп, шушы билгеле вакытны бергәләп каршылап, бергәләп үткәргәдер. Менә бүген минем дә әйтергә кирәк, үзем минем юбилей түгел, беренче эшләгән гармонымның юбилее. Айрат Харисов Башкортстанның Борай районы Кәшкәләү авылыннан. Гаиләдә 6 бала, әтиләре гармончы, әниләре укытучы, балалар барысы да мәгариф һәм сәнгать юлында. Айратка сәләт әтисеннән күчкәндер. Башкортстанда чакта битендә күбрәк мәктәп эше, педагог мен сәнгать мәктәбендә җитәкләдем. Гармоннар ясау минем буш калган вакытны гына иде. Хәзер инде менә Казанга килгәннән башлап минем бөтен вакытым, бөтен эшем шул тальян гармондар ясау. Рустам Дургалевич бит ул гармонда күргәч кызыксына. Шуннан соң башта кызыксынды. Остахана турында, остаханаң бармы? Мен әйтәм, юк, бара тотыш, давай эшләгез остахана иде. Остахана эшләгәч, остаханаң бармы? Бар. Әйдәгез, алай булгач, авыл клубларын гармон белән тәэмин итәбез, мәктәпләрдә дигәч, менә шул программа белән без эшләдек аны кушу буенча. Татарстанга килгәннән башлап, әйтик, инде бер 250 шамасы Татарстанга килгәч кенә инде. Башкорт дәүләт педагогия институтының сәнгать һәм графика факультетында белем ала. Диплом эше итеп зур картина ясарга теләгән. Кичке авыл иске өй нигезендә авыл карты моңаеп гармон уйнап утыра. Уйлана торгач, гармонны картинада түгел, чын барлыкта ясарга ният кыла. Ләззәт алмасаң инде бу эшне эшләп булмый. Чөнки минем ял көне дә юк. Иртәннән китәм, кич кайтам, шул тальяннар белән инде. Бу шунда бик яхшы шир дип уйлыйм инде мин. Аны ташлап булмай, адан терелеп булмай. Терелергә дә язмасын, эшләргә язсын тазалык булып. Әлбәттә, гармон ясау белән ничектәм эшләү дә уже белеп эшләгәч, авырлык юк. Телләрен эшләгәндә менә үз кулларым белән телләрне капканда, лисен ничегәрәк килеп чыгыр микән, уже аңлап эшләгәч белергә була инде. Инде иң әлбәттә кызыктыгы шундый вакыт инде, гармоннарны телен куйгач, настройкага беренче тавышын чыгару. Анда уже әйтәсең, менә гармон булдымы яхшы, или тагында төзәтәсе бармы дип инде. Үз чырының иң шәп гармон ясаучы оста Җидияр Шакир улы Мөхаяровка мөрәҗәгать итә. Бүгенге көндә Айрат аның тальян гармон ясаучы бердән-бер укучысы булып кала. Ул кыска гына вакыт эчендә бик күп гармоннар ясап сулыш эргән оста. Аларның нинди булып туасын алдан ук белеп эш итә. Бу чараның да мәгънәсе дип әйтәм, шуларда дуслар белән монда бит минем бөтен гармоннар җыела. Аларны күрү, Рустам Валиев кашлаган гармон җыюган гармонны килергә тиеш. Бүгенге көндә мен күрәм үземнең остазым Мөхаяр Җидияр Шакир улының гармоннарын. Алар минем өчен Җидияр абзыйның гармоннары минем өчен эталон. Эталон һәм әйтәсем килә инде, менә шуңа карап, менә бүген мин Җидияр абзыйны күргән кебек булам аны гармонны күргәч. Шуңа бүген
бик матур итеп шуны үткәрбез дип уйлыйм инде. Эшләгән саен әлбәттә старасың, шымарасың, менә азакта менә шушындый гармоннарда эшләп. Һәр оста гармонын башкалардан аерылып торсын өчен үзенең бизәкләре белән матурайта. Бизәкли, үз тамгасын булдыра, теләймәсен суга. Бу профессиональ музыкантлар өчен кирәк. Bir yıllap Zidi Arabiga kelip Başkırıstan'dan anda iyinde şuşu garmon yasao sirlerine öğrenip şolay ettirip öğrenip kaldı. Buna alıp kaldı onun nilerini indettige. Usullarına ya. No indi uzağırak olsa tağında eyveterek bulur idi. Ol indi til qağular, tege planka kisüler andanın tizgine kızıp gita turan kişiler garmon yasay almayı. Onda şul hattı buna tüzümlük gerek bu hizmetke. Неше профессияны үз исенә алган хезмәт бит ул. Монда жестянчык та булырга кирәк, монда теге музыкальный слухың абсолютный булырга кирәк, шунсыз булмый. Татарлардан беренче булып Михаил Вараксин гармон ясау ustaсы булып танылган. Казанда гармон эше 1950-60 елларда аеруча киң класс ала. Талантлы яшь ustalar барлыкка килә. Сарманда Сагыйдин Камалиев, Арчада Салих Валиев, Казанда Илдус Жаббаров, Салих Шәйдуллин һәм башка талантлы шәхесләребез. Бүгенге көндә Татарстанның тагын бер горурлыгы ул Айрат Зөфәр улы Харисов. Алардан соң анда Айрат инде хәзер. Русча әйткәндә Глыба. Бик әйбәт булганлар безнең Татарстанга килгән. Бу килгәч музейга килде. Итальяннарның бик күп кешеләр теләр итәргә. Төпләп яхшылап яңадан ясарга. Андый возможностьлар юк. Фабрикалар ябылгач, Айрат килгәч, Айрат инде молодец, конечно. Бу геннән аннан да яхшы мастер юк. Абау бәгърем гармоныңның ялтырый сәбәпләре, гармонның да үзе кебек бар сәер гадәтләре. Кызлар күңелен җилкетеп, яңгырап, балкып тора. Эшендә магниты бардыр, үзенә тартып тора. Инде бүген бик матур бәйрәмгә килдек. Итальян гармон бәйрәменә. Айрат абыйның матур шушы кичәсенә дип әйтергә кирәк, 35 еллык бит инде иҗат кичәсенә дип әйтергә кирәк. Аның итальяннарында уйнап хозурланабыз, моңланабыз. Рәхмәт аңа зур иттереп шушындай моңлы итальяннар эшләгән өчен. Инде уйнап җырлаулары ни тора, каңгыраулы итальян гармонга. Шушы моңларны бетермәскә инде Алла берсә дәвам итәргә, яшәргә әйтәсе сүзләребез шул итальян гармонны ташламаска, моңнарыбызны югалтмаска кирәк инде. Айрат абыйга тагын да җәйле йомышлар, матур тавышлы итальяннар эшләвен көтеп калабыз. Менә шушы гармонны алып килгән. Ремонтлады, пожалуйста, дип. Бөтенләй беткән, уйнамый иде. Аның тавышларын туры китереп барсында. Ана күрәсез ничек бизәкләп ясап бирде миңа. Шуның белән шунарда уйнагач, аның тональности җайсызрак иде оркестрантларыма. Укырга фа диез дигән тональностьта бу. Аннан соң җиңелрәк булсын дип оркестрантларга үзем сольно уйнаганда менә шушы гармонны ясаттым. Аны Европада венский гармон дип атыйлар. Без инде минорка, итальян минорка дип атыйбыз.
бүгінгі күн бейрәмнәрнең бейрәме. Менә Татарстан, Башкортстан дип әйтүдән, аның мастеры да бер, һәм гармунчылар иң атаклы, иң күренекле гармунчыларны җыйган бүгенге бәйрәм. Менә күпме кеше чормада яткан тальяннарын татып чыгарып, айра ремонтлап бирә инде дип йөгерешеп киләләр. 2013 елда булган Спартак универсиадада без аның гармундарын инде кулланып, балаларга өйрәтеп тә өлгердек. 12 елны балалар ул гармуннарны кулларына тоттылар һәм бер елда өйрәнеп, без инде дөнья күләм формада ул гармуннарны күрсәтә дә алдык. Менә шуннан бирле безнең гармуннар инде Казанда гына түгел, Татарстанга таралды, Татарстанга түгел, инде Россия буенча таралды һәм әле таралу туктамады. Ул барачак һәм барсын гына инде. Ул балаларга җиңелрәк гармуннар ясый. Анда менә мине тоткан гармун ул 4 планкалы, 5 планкалы авыррак була. Әмма ул балаларга яраклаштырып ясагач дигәндә, балалар аны уйныйлар. Чөнки әле кичкенә бала баянга тотыну авыр. Чөнки баянны авырлыгын беләсез бит, аны тартырга кирәк. Итальянда ул өйрәнү өчен дә җиңелрәк. Һәм иң мөһиме моң дигән нәрсәне кертә торган инструментларның иң мөһиме шу гармундар инде. Казанда менә ансамбль җитәкчесе буларак, менә мин дә вакытны әйтим әле, менә монда Айрат Харисов ясаган 10 гармоным бар. Aşığı eğlenip, ak bılıkı beylenip, Jiңu bilen sağ selamet qaytsak idi eğlenip. Jiңu bilen sağ selamet qaytsak idi eğlenip. Аллага шөкер, менә күп кенә заказлар булды. Районнарга менә 2 ел эчендә 200дән артык гармун эшләп бирдек. Татар конгрессы белән эшлибез. Алар төрле татарлар эшләгән төбәкләргә тараталар, чит илләргә, даже Прибалтика илләрендә, Казакстан якларына гармуннар китә. Эшләгән гармуннар тик ятмый, күренәләр, уйныйлар ул инде авыл клубларында, сәнгать мәктәпләрендә. Гармун алыйк әле дуслар, гармун уйнатыйк әле, яшь чактагы көй моңнарны кабат уятыйк әле. Айрат кебек тырыш осталар, гаҗәеп матурлыгы, моңлы тавышы белән халкыбыз күңеленә кереп калган тальян гармун моңнарыбыз әле озак еллар буена сакланыр дигән өметтә калабыз. Данлыклы Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә дә Айрат Харисовның кулы тигән, күңел җылысын саклаган гармуннар бар. Ә гармун музыкаль композиция ансамбленең йөзек кашына әверелде. Шул матур чыгыш белән бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Миниса Эльзахмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.